Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Дүшәмбе көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Бүген изге сәфәрдән соңгы төркем кайтты. Хаҗилар белән безнең иҗат төркеме очрашты. Аның мәчетенә кереп, аның каберенә кереп, намаз уку, дуга кылулар, салават саламнар әйтүләр. Ул конечно истәлекле, аны онытып булмый инде. Bütün әйберләр, ат итләре дә, баллар да, бәрәңгеләр дә миңа бик ошады. Менә күңелләрем рәхәтләнеп йөри инде. Чаллыда көзге ярминкәләр дәвам итә. Бәрәңге һәм кишер ничә сумнан хәбәрчебез ачыклады. Biz җиңәбез, без гел беренче урында, чөнки без физкультура спортында гел беренче булабыз. 4 яшьтән алып 87 яшькә кадәр чаллылар милли кросска чыкты. Бүген Гарәп әмирлекләреннән хаҗиларның соңгы төркеме кайтты. Быел изге сәфәргә баручылар саны соңгы 10 ел белән чагыштырганда иң әзе иде. Бу Гарәп әмирлеклегендә төзелеш эшләре бару һәм икътисади кризис белән аңлатыла. Республикадан хаҗга баручылар саны 900 кеше. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр диярлек азрак. Изге сәфәргә август азагында ук 100дән артык шәһәрдәшебез дә кузгалды. Аларны каршы алырга Гүзәл Шихапов да барды. Упакованный коробка шулай бирелә, ул запечатанный иде. 5 литр су бирелә, ул багажга кермәй. Хаш кылу һәр мөселманның изге бурычы. Рөстәм Гилмеев та бу хакта берничә ел хыялланып йөргәч, быел тәвәккәлләгән. Бу юлы хаҗиларга беренче тапкыр 5 литрлы шешәләрдә зәмзәм суы бүләк иткәннәр. Аны күп авырулардан дәва диләр. Гомумән сәфәр вакытында истә калырлык вакыйгалар күп булды ди шәһәрдәшебез. Менә ул ниләр таваф кылулар инде, Мәдинәгә барулар, намаз укулар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең каберенә, аның мәчетенә кереп, аның каберенә кереп, намаз уку, дуга кылулар, салават саламнар әйтүләр. Ул конечно истәлекле, аны онытып булмый инде. Быел республика хаҗиларын 15 медицина белгече озатып барган. Юлда да, сәфәр барышында да проблемалар булмаган. Әмма кайбер төркемнәрдә озатып баручыларның шәригать кануннарын яхшылап белмәүе ачыкланган. Киләсе елга бу хатаны булдырмаска тырышачаклар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Төзекләндерү кагыйдәләрен бузучыларга салынган штрафлар шәһәр казнасын 20 миллион сумга байыткан. Әмма бу шатланыр өчен сәбәп түгел дип белдерде эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Рафаэль Хыямов. 1 октябрьдән шәһәрдә чисталык айлыгы башлана. 31 октябрьгә кадәр чүп-чарны һәм куелган яфракларны түгәргә, агач һәм куакларны кисәргә, диварлардагы язуларын буярга кирәк. Октябрьдә барлык фонтаннар да ябылачак. Спорт мәйданнарын, эскәмияләрне төзекләндерәчәкләр. Чүп-чарны сортларга бүлеп җыячаклар, аны яндыру тыела. Һәр чәршәмбе санитар көне бу көнне уешмалар үз территорияләрендә тәртип урнаштырырга тиеш, өмәләр бакчачылык ширкәтләрендә дә узачак. Совместно с МУП Горка Мунхоз оешмасы белән берлектә үсемлек калдыкларын билгеле бер көннәрдә түгәргә кирәк. Шүп контейнерлары тулып ятмасын. Шәһәр эчендә үк диярлек 15 бакчачылык ширкәте урнашкан. Аларның җитәкчеләре бакчада һәм якын тирәдә тәртип артыннан күзәтергә тиеш. 22 октябрьдә шәһәр күләм өмә узачак. Бу православие диндәгеләр өчен хәтер көне дә. Зиратларда да өмәләр узачак. Бу көнне барлык проспектлардан да автобуслар йөриячәк. 1 октябрьдан 10-сына кадәр шәһәрдә 60-тан артык чара узачак. Алар барысы да өлкән буынга багышланган. Шәһәрдә өлкәннәр 10 көнлегенә әзерлек эшләре башланды инде. Аның кысаларында тимурчылар һәм яшьләр оешмалары мохтаҗларның һәм ялгызларның фатирларын җылытырга ярдәм итәчәк. Пенсия яшендәгеләргә җиләк-җимеш һәм яшелчәләр китерәчәк. Һәр районда да концерт чаралары узачак. Бу көннәрдә 100 яшьтән узган әби һәм бабайларны да котлаячаклар. Шәһәрдә 30 шундый кеше яши. 105 яшьлекләр дә бар. Өлкәннәр көне белән картлар йортында яшәүчеләрне дә котлаячаклар. Забота о старшем поколении не ограничивается рамками декады. Өлкән буын турында кайгырту декада вакытында гына түгел, һәр даим оештырыла. Шәһәрдә һәр сугышта катнашучының социаль паспорты бар. Аларга ире оешма җитәкчеләре, шәһәр советы депутатлары беркетелгән. 48 ветеранның фатирында төзекләндерү ясалды. Шәһәрдә «Минем укытучым» исемле акция башланды. Әлеге чара укытучылар көне алдыннан оештырыла. Аның кысаларында мөгаллимнәрне тәбрикләячәкләр. Бәйрәм уңаеннан барлык белем бирү учреждениеләрендә кызыклы чаралар оештырылачак. Тимурчылар ветеран укытучыларны өйләренә барып котларга җыена. 5 октябрьгә кадәр укытучыңны котлы акциясе дәвам итәчәк. Теләгән һәркем үзенең яраткан мөгаллименә рәхмәт белдерә алачак. Чаллыда белем бирү өлкәсендә 16 меңнән артык белгеч эшли. Алар шәһәр, республика, ил күләм бәйгеләрендә җиңүчеләр. 7 октябрьдә Чаллының иң яхшы 50 укытучысы Казанга пирамида күңел ачу комплексына барачак.
Участие педагогов в конкурсах профессионального мастерства. Педагогларга бәйгеләрдә катнашу һөнәри осталыкларын арттырыр өчен, лидерлык сыйфатларын үстерү өчен, иҗади потенциалын ачар өчен кирәк. Бәйгедә җиңү алар өчен мораль һәм материаль ярдәмдә булып тора. Иктисади үсеш һәм эшмәкәрлеккә ярдәм итү идарәсе башлыгы Радмир Биляев үз теләге белән вазифасыннан китте. Башкарма комитетта ул 7 ел эшләде, моңа кадәр эшмәкәрлекне үстерү һәм ярдәм итү бүлеге башлыгы иде. Радмир Биляевның урыны бушау белән яңа җитәкче табылды. Бу урынны хәзер 41 яшьлек Гүзәл Гыйләҗева били. Ул 5 ел дәвамында шул ук идарәдә икътисад бүлеген җитәкләде. Гүзәл Гыйләҗева Кама дәүләт инженер-икътисади академиясын тәмамлаган. Чаллыда көзге ярминкәләр дәвам итә. Хакимиятның матбугат үзәге хәбәр итүенчә, узган ял көннәрендә халыкка 500 тоннага якын авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителгән. Ярминкәләр 7 урында оештырылган. Бу Сарман тракты, Южный агросәнәгать комплексы, Камал бульвары һәм Чаллы икмәге кибетләре янындагы мәйданчыклар. Шәһәрдәшләребез эшмәкәрләрнең продукциясеннән канәгатьме? Сатучыларда нинди теләкләр бар? Камал бульварындагы ярминкәдә Рим Әхмәтова булып кайтты. Яңа шәһәрнең 27-нче комплексындагы Камал бульвары көндезге сәгать 1-ләр тирәсе. Сәүдә рәтләре инде шактый сирәгәйгән. Ярминкә иртәнге сәгать 8-дән эшли. Шулай да төп авыл хуҗалыгы продукциясын хәзердә алырга була. Бөтен әйберләр бар. Ат итләре дә, баллар да, бәрәңгеләр дә миңа бик ошады. Менә күңелләрем рәхәтләнеп йөри инде шуңа карап. Бәяләр ничексың? Бәяләр булай, бәяләр белән көрәшергә булай инде әзрәк. Иңелек бәрәңгеретләрен карыйбыз. Икенче икмәккә сорау һәр вакыт зур. Актаныш фермерлар әйтүенчә, быел уңыш мул түгел. Бәрәңгенең үз кыйммәте югары, тик шулай да бәяне 12 сумнан арттырмадык диләр алар. Бәрәңгеләрен 2 сәгать эчендә сатып бетергәннәр. Уңыш тору бик авыр булды. Авыр булса да төздек. Уңышларның чыгышына карамастан барып сатуны дәвам итәбез. Иткә килгәндә иртәнге якта ярминкәдә сыер ите дә, дуңгыз һәм кош ите дә күп булган. Бәяләр Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы тәкъдим иткәнчә. Мисалга, дуңгыз итенең килосы 230дан 270 сумга кадәр. Шуннан арттырырга ярамый. Эшмәкәр Валентина Яркова итен 230 сумнан гына сата. Әмма шулай да товар үтми ди ул. Не очень активно здесь ходят. Халык монда бик йөрми, урыны уңайсызрак бит, юл үстендә. Элек 110-нчы универсам янында сата идек. Анда әйбәтрәк иде. Эшмәкәр ханым әйтүенчә, тагын бер кыенлык итне шимбә көнне генә сатарга рөхсәт ителә икән. Бүген алар кичә сатылып бетмәгән итләрен алып килгәннәр. 2 көн бирелсен иде ди сәүдәгәрләр бер тавыштан. Без аларның гызырын хакимиятның кулланучылар базары идарәсенә җиткердек. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре үзебездә җитештерелгән чиста, тәмле ризык сатып алу өчен менә дигән мөмкинлек. Бу форсаттан файдаланып калырга ашыгыгыз. Рим Әхмәтова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Өлкәннәр, балалар, спортчылар гади халыктан башлап түрәләргә кадәр бөтенесе дә йөгерде. Якшәмбе көнне Чаллы халкы милләтләр кроссы 2016 бөтен Россия акциясында катнашты. Бу чара 4 ел уздырыла инде. Чаллылылар 1нче елдан ук актив катнаша. Әлеге спорт бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булды. Һава торышы махсус соратып алынган сыман иде. Чаллы халкына бүләк. Шул исәптән Олимпия чемпионы Гөлнара Сәмитова өчен дә шәһәрдәшләр йөгерә башлаганчы, ул спорт мастер Ирина Пермитина белән берлектә профессионаллар ярышында катнашты. Я пробежала в забеге Профессионаллар белән ярыштык. 4 километр җиңдем. Бүгенге нәтиҗәләр белән канәгатьмен. Һава торышы яхшы, йөгерү ярышлары өчен менә дигән. Әлеге спорт бәйрәмендә катнашучылар саны күп булу шатландыра. Без бит спорт сөюче милләт. Халыкның сәламәт яшәү рәвеше алып баруы шулай ук куандыра. Быел милли кросста 40 меңгә якын чаллылы катнашты. Яшьләр бик күп, балалар теләп килгәннәр. Шулай ук арада Әдип Гыйлемханов кебек тормышын инде берничә дистә еллар дәвамында спорт белән үреп яшәүчеләр дә бар. Я уже сколько лет бегаю, скоро 80, но все равно бегаю. Через 3 месяца 80 будет. Километр побегу спокойно. У меня дети участвовали в кроссе наций. 2 девочки-близнецы, Мария и Дарья. Одна заняла 2-е место, другая 3-е. Ради этого и пришел. Гөлнара Сәмитова белән Ирина Пермитина милли кросста йөгерүчеләрне бүләкләде. Спортчыларның куанышлары эшләренә сыймады. Сначала было тяжеловато, но потом я под конец поднажал и все-таки выиграл. Я думал, что вообще последний прибегу. Сначала бежал 20-м. Я обрадовался, что занял 3-е место. Ярыш сукмагында мөмкинлекләре шикле булганнар да бар иде. Шул исәптән башкарма комитет вәкилләре дә эшлекле костюмнарын вакытлыча спорт киеменә алыштырды. Ярышлар шәһәрнең 2 урынында барды. Чаллы яр паркында өлкәннәр, студентлар һәм мәктәп укучылары йөгерде. АГС мәктәпләрендә укучылар, комсомол
мәдәният һәм ял паркында ярышты. Оно символизирует единство. Бу чара бердәмлек, сәламәт яшәү рәвеше билгесе. Монда аерым командалар бер төркем булып берләшә. Чаллы халкы спорт сөюче халык. Һәр хәлдә бүгенге спорт бәйрәменә чыкканнары турында сүз бара. 40 меңгә якын кеше, күрүгүчә сан түгел, бу бик күп нәрсәләр хакында сөйли. Йөгерүдән тыш милли кросска килгән кешеләр якшәмбе көнне кан басымында үлчәү алды. Монысы үзеңнең кан басымыңны бел исемле аерым бер акция булды. Бывает, что гипертоники, они сами чувствуют. Кан басымы уйнаудан интегүчеләр үз хәлләрен үзләре аңлап, кан басымын үлчәргә дип килеп җитәләр. Нинди дару эчәләр, шуны сорыйбыз башта. Андый дару бездә булса, бирәбез. Әгәр булмаса, кан басымын төшерә торган башка дару эчертәбез. Дәваханәгә мөрәҗәгать итәргә кушабыз. Кан басымы югары булган кешеләргә мондый чараларда катнашу киңәш ителми. Милли кросста катнашучы чаллыларның бөтенесенең дә ярышлардан соң кәефләре күтәренке калды. Йөзләрендә шатлык нурлары ялтырады. Бигрәк тә көч дәртләре ташып торган студентлар хис кичерешләргә бай иде. Без җиңәбез, без гел беренче урында. Чөнки без физкультура спортында гел беренче булабыз. Йөгерергә НГПУ җиңәчәк. Райнур Әгъләметдинов, Рима Алексеева, Валентин Красильников, Яңалыклар. Чаллыда узган ярышлар Олимпия уеннарында катнашуга этәргеч булып тора. Бу елларда карате буенча ярышларда республика беренчелегенә ярышлар узды. Биредә Татарстанның 8 район һәм шәһәреннән 8 яшьтән 20 яшькәчә булган 400 спортчы катнашты. Хәзер спортның бу төре белән шөгыльләнү тагы да югары бәяләнә. Чөнки августта каратены Олимпия уеннары төренә керттеләр. Ярышлар 6 яшь категориясы буенча узды. Казан, Яшелүзән, Түбән Кама, Әлмәт, Биектау, Чаллы һәм башка шәһәрләрдән барлыгы 18 команда республика күләм чара Вити спорт мәктәбендә узды. Сейчас у нас в городе проходит отбор на первенство России, который пройдет в Пензе в декабре месяце. То есть это старты рейтинговые. Наша задача показать высокие спортивные результаты и отстоять честь нашей республики на российских основаниях. Шул ук көнне җиңүчеләрне дә билгеләделәр. Яшь спортчылар каратеның Олимпия уеннары составына кертелүенә шатлана. Чтобы занять первое место, в следующий раз я буду ходить каждый день на тренировки, заниматься еще больше, сильнее. Я бы хотел поучаствовать в Олимпийских играх. Буду стараться делать все для этого. Да, конечно, я хотел сюда приехать. В первую очередь это обкататься, почувствовать, попробовать свои силы в этом виде спорта. Конечно же, было бы хорошо попасть в состав сборной России по карате ВКФ и отобраться на Олимпиаду в 2020 году, которая в Токио будет. Через 4 года они полноценно могут претендовать на вхождение в состав национальной сборной, которая будет представлять, завоевав лицензии. Я надеюсь на это, что наши спортсмены достойно выступят на Олимпийских играх и сможет каждый из спортсменов проявить себя и в конкурентной борьбе доказать, что российская сборная является одной из ведущих сборных мира по нашему виду. Карате буенча республика беренчелегенә ярышлар Чаллыда беренче тапкыр уза. Бу елларда гына 52 комплект медаль уйнатылды. 14 яшьтән 16 яшькәчә булган малайлар һәм кызларның Олимпиадада катнашырга бөтен мөмкинлекләре дә бар. Нәтиҗәләр гадел булды дип катнашучылар кумета категориясендә 2 чаллылы, 6 казанлы җиңү яулады. Ир-атлар арасында казанлылар 25 медаль, чаллылылар 2 медаль яулады. Гүзәл Шихапова, Рамиля Алексеева, Валентин Красильников, Яңалыклар. Бүгенге менә мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз. октября. Концертный зал. Уникальный артист и музыкант Дима Билан. В новом шоу 35 неделимые. Телефон 78 25 01. Онлайн-продажа на сайте городские зрелищные кассы. Для силы, для молодости, для жизни. Вода, рожденная в мезозойскую эру. Минеральная вода Тарханская. Уникальный край. Уникальная вода. Молния! Корпорации Центр и Селдом сверхвыгодная рассрочка. Например, большой телевизор за 2100, а кровать за 700 рублей в месяц. Сегодня все больше пенсионеров отдают предпочтение программам кредитного потребительского кооператива «Достояние Поволжья». Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья» – это надежная, стабильная компания, которая предоставляет выгодные программы с высоким процентом выплат. Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья». Мы думаем о вашем будущем.